Ehing şəfləri, tatar yaşları, alğa barabız, birgə biz buldurabız. Ehing şəfləri, tatar yaşları, alğa barabız, birgə biz buldurabız. Selam dostlar, 2019 yıl indi ozağına yakınlaşa hem biz bu yılga akrinlab netijeler yosay başlaymiz. Birinchi etib yıl sportchisi premiyasida to'xtalish yasaq. Sizning bilan Zilfiya bu yoshlar to'xtalishi boshlaymiz. Bu oyoqlarim bilan ko'targan ekan bu. Shama, Ilyas. Rahmat. Biz bugün yıl sportchisi premiyasini topshiruv tantanasida ham mana bu yugurishi shu motor stoylovka bugun kimga ilakkanin hozir bilamiz. Anini medallar sizda bugun. Это первенство России по хоккейной траве в Татарстане был. А siz bizdan qo'rqasizmi? Neshinchi shiramda o'ynaysiz? Ну просто вот тренер привел в хоккейной траве, понравилось. Вас заставили? Нет, Durustini aytingiz. правда говорю, заставили, понравилось. Nishin bugungi sho'rg'a kiyib keldingiz bularni? Чтобы люди увидели. Чтоб знали о вас. А до этого не знали. Yorri, biz boringni sizni ko'rsatirgan. Mana, aytasiz, sizning yulduzliq soati. Anilaringizga salom ayta olasiz. Menda sizni bilan biyib qarasam. Nisa amramni beraman. Ha, ishlaymiz ta. Shoyamda. Ayda. 1 2 3. Soq irandingizmi bu og'ir dvижениеlarni? Yo'q, qiziqdi. Siz o'zingizni shunda siz bitna shunda yobiq motor shak-shak olishingiz o'zingiz? Конечно, aytaman. Qunaqlar ketgach o'tirib olishimiz birga deng. Men kelam. Шулай итеп, Дуслар Республикабызның ял спортчысы исеменә ир-атлар арасында хоккейчы Данис Зарипов, ә хатын-кызлар арасында сноубордчы Милена Быкова лайык була. Biz bitinde yıl sportçısı bәйгесенә җыелдык, yıl спортчысы премиясенә җыелдык. Ни өчен бөтен кеше бүген костюмнан, спорт киеменнән түгел? Бүген менә шундый махсус көн, чөнки спортчылар да менә шулай официаль рәвештә киенеп, зур сәхнәгә менеп, инде башка төрле наградаларны алалар. Ул медальләр, кубоклар түгел, ул статуэтка, ул бит Оскар. Егетләр, кызлар, спортсменнар, алар спорт киемендә кемдә әзгенә светский мероприятиеларга костюмларда Кешетсез киенергә. Матур дип киенәселәр килә. Гел спортта спорт бит баш гел шуның белән тулган, шуңа күрә әзгенә үзеңне бераз иркенрәк. Әлбәттә кысалар костюм белән бар, ләкин күңелдә барбыр ниндидер иркенлек. Siz bilasizmi икән, менә, мәсәлән, спортчы үзен хөрмәт итсә, әгәр дә ул килә икән уенга, уен көнендә дә, бу баскетбол булсынмы, хоккей Ул костюмнан. Ул урамнан уенга, һәм инде шушы уен булачак бинага строгый костюмнан килергә тиеш. Шотыр бәйттеләр, безгә шотыр киенеп килергә. Шулай менә, миңа әйтмәделәр, мин костюмнан түгел. Белмим. Безгә организаторлар шотыр бәйттеләр, шундый дигән. Siz futbolka рәхәтләнеп килергәсезме? Алхамдулилlah, конечно, килерик. Мин тоже. Кирәк футбол. Футболка? Булсарай. Бушкамы соң? Бушкамы ни? Бик әйбәт. Безнең клуб не буенча гына символикасы белән. Әйтегез, карыйга күрсәтик без. Ох ты. Символика клубы белән. Менә сезгә, менә бу сезгә бу. Менә бу томан гына бу. Dostlar, görәсезме? Шыршыда төрле төсле утлар кабына. Безнең тапшыруыбызда атна сайын яңа йолдызлар. Бу атнаны нинди йолдыз кабыныр икән? Илһам Лайык рубрикасында белербез. Сәлам, сез Илһам Лайык карыйсыз һәм чираттагы кунагым белән танышыр вакыт килеп җитте. Илһам Лайыкта җырчы һәм алып баручы Эльвира Фазлиева. Эльвира, сәлам. Сәлам, Гөлназ. Сәлам. Бүген мин тамашачыларны синең белән якыннанрак таныштырып китәсем килгән иде. Үзең турында сөйлә әле. Мин үзем Әлмәт якларында туып үскән кыз. 2 еллап Әлмәт телевидениесендә эшләгәннән соң Казанга килеп инде ТНВ каналында үземне сынап карарга булдым. Әлбәттә, беренче тапкырдан ук бу мөмкин булмады. Ләкин мин ничек дип әйтим инде, төшенкелеккә бирелмичә үземне кулга алып, үз өстендә эшләп, үз теләгемә ирешергә булдым. Сиңа җырлау күбрәк ошыймы, әллә инде алып барумы?
Әлбәттә, алып бару эше миңа бик якын, мин аны бик яратып башкарам. Экранның теге ягыннан караганда бик җиңел сыман тоеладыр инде ул, ләкин бу эш бик ответственный дип әйтер идем, чөнки бу эш әзерлек таләп итә. Җыр өлкәсенә килгәндә, бу минем инде балачак хыялым иде. Бер кашан тормышка ашар дип уйламаган идем. Кичкенәдән җырлап йөрергә яратсам да, шулай менә җырлар яздырып, җырлармын дип уйга да килмәгән иде. Әйтәләр бит менә хыялың булса, ул хыялың турында күп иттереп уйларга кирәк, ул хыялыңны күз алдыңа китерергә кирәк, үз алдыңа максатлар куеп, шуларга ирешергә кирәк, әйме? Шуны да әйтеп китәсем килә, миңа хыялымны тормышка ашырырга әнием, әтием, тормыш иптәшем ярдәм итте. Мин аларга моның өчен бик рәхмәтлемен. Үзең нинди стильдәге җырларны күбрәк яратасың? Үзем мин күңел күтәрә торган җырларны яратам, кызурак җырларны. Үземнең җырларымда шул нәкъ шундый стильдә дияр идем. Җырлар алдыннан һәм алып барыр алдыннан эшли торган күнегүләр, алар бер үк төрлеме, әллә аерылалармы? Аерылалар. Дикция дөрес булсын өчен аның өстендә эшләргә кирәк. Моның өчен мин көндә тизәйткечләр кабатлыйм. Бу миңа бик булыша. Синең иң яраткан тизәйткечең нинди? Иң озыны. Программада җитмәс сөйләргә. Башын әзрәк сөйләп алсам. В четверг 4 числа в 4:04 часа лигурийский регулировщик регулировал в Лигурии, но 33 корабля лавировали, да так и не вылавировали. И потом протоколом запротоколировал, как интервьюируемый лигурийский регулировщик нечисто да нечисто рапортовал, да так зарапортовался, забыл инде. Шундай кыен. Күз алдына сала китер алмыйсың, мин белмим. Моны белер өчен бик күп шөгыльләнергә кирәк инде. Җырга килгәндә инде Гөлназ, мин даими вокал дәресләре алам, чөнки монда дөрес сулыш алуы бик мөһим. Мин үзем көндә үз өстемдә эшлим. Шуңа күрә кызык булса, мин сиңа әле сөйләп бирермен, күрсәтермен. Хәзер минем инде эфир башлана. Кызык булса, әйдәгез минем белән студиягә керәбез. Әйдә, киттек. Менә шушы студиядә без төшерәбез, шушы суфлёрлар белән эшлибез. Өстәл артына утырып. Здравствуйте, на телеканале «Новый век» программа «Вызов 112» в студии Эльвира Фазлиева. Ничек? Мин татар кызына ошаганмы? Миңа калса, бу гына җитмидер. Чын татар кызы һәм татар егете титулларын яулар өчен нинди булырга кирәк икәнен хәбәрчебез Наилә күбрәк сөйләр. Үткән атнада нәрсәдә туктаган идек әле без? Бүләкләү тантанасында. Урын яулаған Азалия! Мин сезне чын күңелдән җиңүегез белән котлыйм. Ничек бу җиңүңә лаек булырга? Бик каты тырышырга кирәк. Нәрсә әйтергә дә белмим. Чыннан да бер ай көн сайын мәктәпне ташлап, бу конкурс, бу бәйге турында гына уйлап, шулай итеп репетировать итеп, җиңсәң генә була дип уйлыйм. Андый рольгә кирип яшәргә кирәк. Чыннан да безнең җиңүчеләр чын артистлар. Алар театраль әсәрләр этабында Миркәй белән Айсылу рольләрен бик оста башкардылар.
бит менә бер мәктәптән түгел, монда килделәр кешеләр бер мәктәптән, әйме? Сез төрле мәктәпләрдә сезгә бер-берегезгә иләшергә ничек булды? Башта инде без әзрәк кенә, Уялдык кебек инде. Ялдык әзрәк. Хәзер киттек. Хәзер ятыстар. Шын татар егете күп төрле уен кыруларында да уйный белә икән. Татар кызның тавышы шишмә кебек яңгырап тора. Мин барлык катнашучыларга шундый сорау бирдем. Менә татар егете һәм татар кызы киләчәктә нинди татар бабае һәм татар әбие булыр? Мин үземне бик шаян итеп күрәм. Мин үземне әле күрмим, яшь итеп хисем. Азалия һәм Сәйдәш хаклы рәвештә 2019 елның татар кызы һәм татар егете исеменә лаек булдылар. Аларны чын күңелдән котлыйбыз. Яңа ул хыялларны чынга ашыру һәм мәрхәмәтлек эшләү өчен менә дигән вакыт. Мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен төшке аш уздырудан безнең тапшыруыбыз да читтә калмады. Ел алдыннан барлык хыяллар да чынга ашарга тиеш. Һәм бу чынлап та шулай килеп чыкты. Олы йөрәкле кешеләр мөмкинлекләре чикле балалар өчен чын мәгънәсендә яңа ел бәйрәме оештырды. Авыру балаларга ярдәм итәргә теләүчеләр бу эшкә бик теләп алынган. Теләк булгач, мөмкинлекләр табыла диялар. Бу көннәр инде декада инвалидов дип атала, декабрьдә гомумән без инде бу гарип кешеләргә тагын да игътибарыбызны арттырабыз. Һәм инде кичә генә әле менә бу чадырда безнең үзебезнең фондыбыз оештырылган чара узды. Һәм инде Аллага шөкер бүген яңадан без мондый кешеләрне җыйдык. Аларга үзебезнең площадканы бирдек һәм инде без аларга ярдәм итәргә бик шат. Безнең фондыбызның гомумән максаты шул кешеләргә ярдәм итү, аларга ярдәм кулларын сузу. Шуңа күрә инде без менә бу урынны бирергә аларга бик шат булдык. Безгә инде менә мондый сорау белән чыккач, һәм инде киләчәктә дә Аллаһтан рәхмәте белән иншалла менә бу чаралар тагын да күбрәк узыр һәм инде тагын да күбрәк файда китерә алырбыз дип өметләнеп калабыз. Сабыйларның күңелләрен күтәрергә кызыклы тәҗрибәләр ясаучы профессор Николя һәм әкият геройлары килгән иде. Без бүген интерактив яңа ел маҗаралары дип аталган концерт. Күңелле балаларның күңелләрен күреп йөрибез шулай. Балалар белән балалар алдында чыгыш ясаганыгыз бар идеме моңа кадәр? Әлбәттә, ел сайын менә шулай балалар янына барып, мәктәпләрдә, Тинчурин театрында һәр ел сайын менә шулай балаларның күңелләрен күреп йөрибез. Балалар ничек кабул итәләр? Бик әйбәт, аларга бик ошый безнең уеннарыбыз, алар белән уйныйбыз без, аларның күңелләрен күрәбез, алар белән биибез, бик әйбәт. Без алар белән яшәреп китәбез. Яшәреп китәбез үзебездә. Яңа ел чарасы булгач, кунаклар да бушку белән килмәгәннәр, җырлар, шигырьләр әзерләгәннәр. Вот и лето наступило. Нас прекрасные пары, как обычно в дни каникул, еду к бабушке. Ура! Я свою бабулю Галю очень сильно обожаю. Ей во всем я помогаю, никогда не обижаю. Зандағы таныш бергә дуслашып йөреп торган дус гаилә чакырды безгә хәбәр бирделәр. Без бик шатланып килдек, чөнки 13 елга әле менә шушындый маҗара дип әйтим инде, тамашага әле беренче тапкыр киләбез. Бик рәхәтләнеп риза булдык без. Безнең шаяныбыз да әлеге чарадан читтә калмады. Шаян белән Мияубызның кунакларның каршы алуы аларга бик зур шатлык бүләк итте. Сабыйларның йөзләрендә елмаю күрү әти-әниләр өчен аеруча зур сөенеч. Дуслар, беләсезме, минем өчен Казан шәһәрендәге иң тылсымлы урыннарның берсе ул берничә ел элек төзелгән Кремль яр буе. Аның яңа ел шәһәрчеге ачылышында безнең хәбәрчебез Наилә дә булып кайтты. Дуслар, сәлам, озакламыйча яңа еллар җитә. Һәм набережный үзенең утларын кабызды. Килегез, чыгыз урамга, ял итегез. Мондагы матурлыкны сүзләр белән генә әйтеп бетереп булмый. Һәр кеше биредә үзен әкияттә кебек хис итте.
Набережныйда менә шундый матур юрт ясаннар һәм монда төньяк халыкларның киемнәре бар. Һәм менә шундый бубен бар һәм без аңа Бу димәк яңа ел ачышы, яңа кышның килүе. Сәлам кызлар, сез бүген кемнәр? Калараклар! Сезнең бүген төп миссия нинди? Кешеләрне җылыту, һаваларны йылмайту. Менә сез үзегез көне буена урамда булачаксызмы? Сезгә үзегезгә ничек җылыныр өчен нинди лайфхаклар кулланасыз? Каласыз, хатırлагыз. Димәк! Кәйфләрең ничек? Пой. Сөйләшә дә белә икән. Сез монда булай гына йөрмәсәгез дә фотога төшәргә мөмкин. Менә сезгә берничә лайфхак ничек матур да фотога төшәргә. Беренче фото. Икенче фото пряник белән. Өченче фото шундый матур кыңгыраулар белән. Космический экспонатлар белән дә фото төшәргә мөмкин. Селфи төшәргә дә бүгенге көнне бик актуаль фото. Урамда салкын дип тормагыз. Киенегез дә урамга чыгыз. Менә минем нәрсәдер җитми. Шапка, менә карас. Без киябез менә улай шапка, нәйме? Шапка кирәк. Хәзер без. Шапка киегез. Һәм дә инде бияле яисә перчатка. Һәм сезгә һәр вакытта җылы булачак. Чыгыз урамга, монда рәхәт. Беләсезме, менә сәхнәләргә менеп шулай кычкырып бер җырлыйсы иде. Юк, туктагыз, кызмыйм. Моны үз эшенең осталарына тапшырыйк. 18 башкаручы, 18 шагыйрь һәм композитор, 32 яңа җыр. Нәрсә тыңлыйсын, үзебез хәл итәбез, чөнки бу безнең җыр. 2019 елның май аенда Калип яңа буын җыены яшь башкаручылар, шагыйрь һәм композиторларны берләштергән безнең җыр лабораториясен башлап җибәргән иде. Без бүген безнең җыр иҗат лабораториясендә, яме? Әйе. Безнең җыр ул нинди җыр? Безнең җыр ул безнең халкыбызга, безнең милләткә якын булган җыр. Ул җырланганда тамашачының күңелендә ниндидер җылылык тоярга тиеш. Бу булды безнең җыр. Сезнең җыр нинди? Минем җырда нәкъ шундый. Әгәр дә җырчы җырлаганда минем күңелем иреп китә икән, мин ниндидер тәэсирләр алам икән, димәк, ул минем җырда. Безнең җыр ул нинди җыр? Безнең җыр ул креатив җыр, шәп җыр һәм яшьләрчә җыр. Бу безнең җыр булды. Синең җырың нинди? Минем җырым ул сезнең җырыгыз белән минем индивидуальлек кушылмасы. Индивидуальлек димәү дия алмадым да үзем. Минем бездә заново ярамый бит. Шунапмы? Безнең җыр ул нинди җыр? Кошалар безнең? Офигез, мин трибергә яратмыйм. Бу бит интервью түгел, бу бер генә сорау. Безнең җыр нинди җыр ул? Безнең җыр ул безнең милли татар җыр. Без бүген безнең җыр иҗат лабораториясендә, яме? Әйе. Безнең җыр ул нинди җыр? Безнең җыр ул Йолдыз Мигнуллина шигыре һәм Зөлфия Раупова Мәскәүдән композитор. Без өчәү, без 3 кеше, 3 шәхес тудырган җыр дисәң була. Бу сезнең җыр булды. Безнең җыр нинди җыр? Аңламадым. Безнең җыр була бит инде. Сезнең җыр безнең җыр. Һәм сез безнең җыр сезнең җыр. Килдегез. Мин бу проектка яңа җырчылар белән танышу максаты белән килдем. Бик әйбәт. Хәзер миңа сорау бирегез. Безнең җыр ул
Безнең тарихыбызны, безнең мәдәниятебезне, безнең җаныбызны, безнең тавышыбызны, моңыбызны, уйларыбызны менә бөтен гармонияга салган, менә шундый безнең җыр. Башкаручы шагыйрь һәм композитордан торган командалар оешты. Барысы да безгә инде таныш йөзләр һәм тавышлар, ләкин жанр, стиль, музыка, сүз яңа. Алар бүген экспертлар хөкеменә 30 җыр тәкъдим итте. Шуларның иңнәре генә финалда яңгыраячак. Алда безне зур йомгаклау концерты көтә, без аны гала концерт дибез һәм инде нәкъ менә шуңа иң сыйфатлы, иң матур җырларны сайлау өчен без бүген җыелдык та. Әлбәттә, куркыныч, дулкынландыра, чөнки хөкемдәрләр төрле фикерле, төрле карашлы кешеләр. Менә йомгаклау концертында чыннан да иң матур җырлар, безнең татар музыкасының алтын фондына лаеклы җырлар башкарылсын иде. Шулай итеп, дуслар, без бүген ел спортчысын билгеләдек. Яңа шәһәрчеген ачтык, мәрхәмәтлелек төшкә ашын үткәрттек һәм хәтта татар кызы исемен дә белдек. Бу елның инде бер атасы гына калды. Аны да шулай ук продуктив итеп үткәрергә яз. Сезнең белән мин Зөлфия булдым. Пока-пока. Aman min xatri, bexetli